Эфирде яңалыклар вакыты, студияда Алсу Нуриева исәнмесез. Бүгенге чаралышның төп темалары. В районе действительно большая работа проводится по такому обеспечению достойного уровня жизни как населения, так и наших детей. Тотрыклы социаль үсешкә юнәлдерелгән. Республиканың бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле Азнакайда эшлекле сәфәр белән. Бик күркәм фестиваль. Без монда ел сайын килергә бик яратабыз. Монда бик кунакчыл халык. Һава торышы генә начаррак булса да, безнең күңелебезне ул борчымады. Берничек тә начар да бер булмады. Заманча төркемнәр, тәмле ризыклар, төрле халыклар мәдәнияте. Әлбәттә, 6-нчы Каракүз этномодерн фестивале башланды. Когда ты обгоняешь, когда вода бьет, ты едешь, и вот на скорости напрямике давишь газ, ну, меня вот это поджигает, здорово. Су үслеге буенча зур тизлектә. Колабызда аквабайк буенча Россия кубогы ярышы узды. Әлбәттә, Бигаш урамын масштаблы яңартуга әзерлек этабы башланды. Юл эшләре республика программасы кысаларында башкарыла. Узган атна узагыннан Радищев урамыннан алып Төзүчеләр проспектына кадәр участок әзерләүгә керештеләр. Объектның гомуми озынлыгы 2 км шамасы тәшкил итәчәк. Проект магистральны комплекслы яңартуны күздә тота. Яңгыр канализациясе төзелешенә аерым игътибар бирелә. Яңа су агызу системасы кар һәм яңгыр суларының күп еллык җыелу проблемасын хәл итәргә тиеш. Бу елның хезмәт итү вакытын сизелерлек арттырачак һәм теләсә инде һава торышында транспортның уңайлы хәрәкәтен тәэмин итәчәк ди белгечләр. Татарстан Республикасының бала хокуклары буенча вәкаләтле вәкиле Светлана Захарова Азнакай муниципаль районына эшлекле сәфәр ясады. Әлеге очрашуда Дәүләт Думасының физик культура һәм спорт буенча комитеты рәисе урынбасары Әмир Хамитов һәм Татарстан Дәүләт Советы депутаты Роза Гайнетдинова да катнашты. Эш барышында кунаклар районның социаль объектларында булды. Актүбә бистәсенең Юрий Гагарин исемендәге мәдәният йортын, Азнакайның Чатыртау арена спорт комплексын һәм Микс яшүсмерләр клубын карап чыкты. Җәйге ял лагерында балалар белән очрашты. Маршрут буенча беренче объект Актүбә бистәсенең Юрий Гагарин исемендәге мәдәният йорты булды. Алга таба делегация Солнышко балалар сәламәтләндерү һәм ял лагерына юл алды. Биредә балалар һәм учреждение җитәкчелеге белән аралашты. Ознакомились с работой, как в летний период занятость происходит наших детей. Без балаларыбызның буш вакытлары ничек үткәрелүен, аларның мәшгульлеген карадык. Хәзер лагердә булдык. Балалар тукланудан да, программадан да бик канәгать. Төрле милләт уеннары өйрәнелә. Менә кызлар Удмурт уеннары турында сөйләделәр. Бу балаларыбызның үсешенә, шул исәптән патриотик тәрбиягә дә зур игътибар бирелүен күрсәтә. Монда туристик программа буенча палаткалы лагерда эшли. Балаларның җәйге ялы уңайлы шартларда уза. Азнакайның спорт объектларын, Чатыртау арена спорт комплексын һәм Микс яшүсмерләр клубын карап чыкты. Визитның мөһим өлеше гражданнарны шәхси кабул итү булды. Анда Светлана Михайловна балалар хокукларын яклау мәсьәләләре буенча халык мөрәҗәгатьләрен карады. Эш сәфәренең төп мизгеле бәлиг булмаганнар эшләре буенча комиссияның киңәйтелгән утырышы булды. Светлана Захарова районда балаларның хокуклары һәм законлы мәнфәгатьләре үтәлеше турында доклад белән чыгыш ясады. В районе действительно большая работа проводится по такому обеспечению достойного уровня жизни как населения, так и наших детей. Так политика направлена на устойчивое социальное развитие. Утырыш кысаларында ведомство-ара эшче төркем утырышы да узды. Анда әти-әниләрне ата-ана хокукларында торгызу буенча юл картасын гамәлгә ашыру мәсьәләләре тикшерелде. Элек социаль учреждениеләрдә булган балаларның тормышын яхшырту анализланды. Илмира Шарифуллина, Алмаз Иксанов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Әлмәттә 6-нчы Каракөз этномодерн фестивале башланды. 3 көн эчендә шәһәр яңадан милли традицияләр, заманча сәнгать һәм музыка белән очраша торган мәйданчыкка әверелде. Ачылу тантанасы Ална стадионында узды. Бирдә этник музыкантлар, заманча төркемнәр, этномодерн стилендәге коллекцияләр күрсәтү, һөнәрчелек һәм халык уеннары буенча остаханәләр барды. Тамашачылар төрле халыкларның мәдәнияте белән таныша, ә яшь авторлар үз проектларын тәкъдим итү мөмкинлеген алды. Шунда ук Тем гастрофестивале да узды. Ачылышны Рәдифә Нугманова күреп кайтты. Каракөз 6-нчы этномодерн фестивальгә иң беренче булып стартны шушы исем астындагы этнофестиваль һәм Тем исем астында гастрофестиваль бирә. Быел ул шәһәр стадионында уза. Әлеге күркәм фестивальнең кунакларын әлеге хәтле билгеле һәм бигүк билгеле булмаган башкаручылар. Аларның төп уникальлыгы шунда ки, әлеге төркемнәр үзләренең халыкларының мәдәниятен һәм тарихын көйләрдә саклый. Каракөз фестиваленең максаты халыклар мирасын саклап калу гына түгел, аны алга бару өчен җанлы энергиягә әверелдерү, шәһәрнең көндәлек тормышының бер өлеше итү. Быел да узганындагы кебек фестивальнең амбассадоры Татарстанның атказанган артисты Саида Мөхәммәтҗанова. Бусында ул үзенең «Җаныем, җанашым» музыкаль альбомын тәкъдим итте. Мин бик шат, бу безнең Татнефть хәйрия фонды белән, Татнефть компаниясе белән бергәлектә эшләнгән проектыбыз һәм без инде бик шатбыз. 6-нчы Каракөз этномодерн фестивале этно һәм гастрофестивальләре белән ачылды. Быел алар икесе дә шәһәр стадионында берләште. Ике якты мәйдан халык һөнәрчелеге осталары, милли уеннар, тәмле ярминкә һәм яңа башкарудагы борынгы җырлар белән катышып, кайчандыр булган Әлмәт ярминкәсенә әверелде. Мондый фестивальләр күп түгел дип әйтер идем. Аны бит этнофестиваль дип әйтү бер хәл, аның эчтәлеген булдыру анысы икенче хәл. Мин уйлыйм, Әлмәттә мондый көч тә бар, теләк тә бар, һәм дә иң мөһиме дип әйтергә мөмкинлек тә бар. Шуңа күрә минем сөенү хисләре бар. Чөнки Әлмәтне элек әйтәләр, ул технократический город дип. Ә хәзер инде ул гуманитар сферасында бик нык үсте. Бигрәк тә безнең яшьләребездән күреп торам, милли үз аң дигән сүз бар. Татар көйләрен җырладылар, яшьләр рәхәтләнеп тыңладылар, кул чаптылар. Ул һичшиксез сөендерә. Сәхнәдә төрле төбәкләрдән музыкантлар чыгыш ясады. Курганның Цветень ансамбле, Саида Мөхәммәтҗанова һәм Мирас, Бәрмәнҗе һәм Бирока, Кадим Әлмәт, Мәскәү һәм Улан-Удэ каласыннан Дамгар төркемнәре үз иҗатлары белән уртаклашты. Бүгенге фестивальгә без группа Джайв белән шундый күп милләтле программа алып килдек. Анда Нагайбак җырлары да бар, Крәшин җырлары да бар, татар җырлары да бар, рус һәм казак җырлары. Бик күркәм фестиваль. Без монда ел сайын килергә бик яратабыз. Монда бик кунакчыл халык. Һава торышы әз генә начаррак булса да, безнең күңелебезне ул ничектер борчымады, берничек тә начар да бер әйбер булмады. Безгә бик ошады. Фестивальне бик яратабыз. Тагын килербез дип ышанып калабыз. Берничә көн дәвамында колабыз мәдәни тереклек үзәгенә әверелде. Традицион мотивлар, заманча музыка, театр, мода һәм перформанслар белән үрелеп барды. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Каракөз фестивале кысаларында узган җиңел канатлар урам театрлары бәйрәме колабызны якты төсләр һәм онытылмас хисләр дөньясына әйләндерде. Традиция буенча ул зур карнавал йөрешеннән башланып китте. Төрле төбәкләрдән килгән артистлар колоннасы драма театрыннан шарлавыклы буаларга кадәр узды.
тамашачы белән сәхнә арасындагы шикне бетерә. Килгән кунакларны карарга гына түгел, йөреш катнашырга да чакыра. Күзәтүчеләрнең актив тамашага кушылулары нәкъ менә әлеге фестивальгә хас үзенчәлеге булып тора. Быел Россиянең 9 шәһәреннән 23 иҗат коллективын җыя. Безнең 6-нчы фестиваль, Урам театр фестивале башлана, карнавальное шествие. Монда 23 театр Владивосток, Архангельстан, Казаннан, Мәскәүдән. Без безнең әлмәтлеләрнең күңелен күтәрәбез сала берсе. Әлмәткә килгән яңа театрлар арасында Түбән Новгород, Пермь, Архангельск һәм Владивосток вәкилләре бар. Соңгылары карнавал йөрешендә Ирак көнчыгышның аз санлы халыклары вәгәйләр образында. Мы чувствуем, что важно говорить про людей, их объединение, потому что когда мы едины вместе, когда мы в одной большой кучке, мы сильны. Артистларның төп миссиясе һәр тамашачыны канатландырып, илһамландырып, бәйрәм бүләк итү. Йорт эзләп йөрим мин хәзер. Чөнки мин бичура йортсыз калдым. Менә эзлим әллә кайларга. Алып баралар мине каялап барганнарын да белмим, сеңелем. Эти образы созданы специально для шествия, для таких вот променадов. Это образы в стиле полотен Марка Шагала. Быел оештыручылар татар фольклорының мифик затларын игътибар үзәгенә куя. Шулай ук фестиваль кысаларында рус һәм татар мифологияләренә багышланган 2 лаборатория уздыра. Яңгыр булуына карамастан 40 минут буе урамнан шәһәр халкы һәм кунаклары артистларны озата баралар. Биредә клоуннар да бар. Өченче персонажлар да бар. Күз явын алырлык костюмнар, очып йөрүче геройлар, көтелмәгән импровизацияләр, кечке яшьтән алып өлкәннәргә кадәр тамашачыларны чыннан да гаҗәпләндерә. Такой маскарад мы в Татарстане видим первый раз. Такое шествие. Это здорово. Очень колоритно, очень самобытно. И мотор, погода всегда был саиды. Вообще супер, очень весело, интересно. Первый раз, да, реально. Классно, здорово, приехали с Чулов. Программа шарлауклы буаларда дәвам итте. Кунаклар өчен ачык һавада спектакльләр, клоунада һәм интерактив променадлар үткәрелде. Артистлар тамашачыларны импровизацияләнгән сәхнәләргә һәм уеннарга җәлеп итте. Шарлауклы буалар берничә сәгатькә һәркем әкиятнең бер өлешенә әйләнгән гаять зур театр мәйданчыгына әверелде. Мауктыргыч узышлар, тизлек һәм адреналин. Узган елларда Әлмәт су мотор спортында төп вакыйгаларның берсе аквабайк буенча Россия кубогы ярышы мәйданчыгына әверелде. Мотор спорт көрәше өчен арена итеп шәһәр халкы һәм кунаклар яраткан шәһәр су саклагычы сайланды. 2 көн эчендә илнең 60тан артык иң көчле спортчысы җиңү өчен стартка чыкты. Чараны без дә игътибарсыз калдырмадык. Зеленый, поехали! Елизавета Олесик, номер 51, прямо рванула с места, посмотрите. Катнашчыларның географиясе зур. Россия кубогында үзен сынап карарга һәм җиңү яуларга илнең төрле төбәкләреннән су мотор спортын яратучылар җыела. Тәҗрибәле катнашчылардан алып, инде хәзер үк олылар характерын күрсәтүче яшь талантларга кадәр. Тая Тюлютина 2нче ел аквабайкларда йөри. Тәҗрибәсе зур булмаса да, теләп ярышларда катнаша. Алар спортсменнарга икеләтә тизрәк үсеш бирә ди. Бүген аның классында 10 кеше. Ул 4нче булып килергә тели. Я уже участвовала в городе Пермь, но там на втором заезде не очень хорошо получилось на старте, а так понравилось все. Балалар категориясендә барлыгы 20дән артык катнашучы, алар 3 яшь категориясенә бүленгән, 7 яшьтән 9 яшькә кадәр, 10ннан 12гә һәм 13 яшьтән алып 16 яшькә кадәр. Менә зурлар аквабайкның куәтенә карап категорияләргә бүленгән. Өлкәннәрнең суда узышу вакыты 10 минуттан артык. Бу пилотларга үз машиналарының бөтен потенциалын файдаланырга һәм суда көрәш белән тулысынча ләззәтләнергә мөмкинлек бирә. Внимание, Дан Старт! Внимание, скоро хоккей просто вырывается вперед. И так напомню, кто это.
Спорт түрі белән Татьяна Русских 2024 елдан бирле мауга. Нәкъ менә Әлмәттә 2 ел элек ул беренче тапкыр аквабайк буенча беренче җитди ярышларда катнаша. Ул чагында дулкынлану хис итсә, бүген үз көченә ышанып, җиңү артыннан килдем дип уртаклаша. Ну, мне нравится скорость. Сначала было страшно, а потом уже чувства соревновательные вот такие, когда ты обгоняешь, когда вода бьет, ты едешь, и вот на скорости напрямике давишь газ. Ну, мне вот это поджигает. Здорово. Аквабайк буенча ярышларда җиңүче дистанциядә билгеле була. Спортчылар монда көч һәм вакытны дөрес исәпләү төп рольне уйный дип уртаклаша. Беренче булу өчен чиста тизлек, реакция һәм чыдамлык мөһим. То, что мы имеем сегодня в Альметте. Бүген Әлмәттә булган су мотор базасы, спортчылар өчен шартлар, мондый трассалы акватория әлеге спорт төренең үсеш алуы турында сөйли. Әлмәт аквабайк мәктәбе һәрвакыт Россиядә иң көчлеләрнең берсе булып саналды. Шуңа күрә биредә үзебезнең спортчыларыбызны гына тәрбияләп калмыйча, Россиянең башка төбәкләреннән укыту тренировка җыеннары оештыру өчен белгечләр чакырачакбыз. Шул исәптән Россия кубогы, Россия чемпионаты кебек ярышларны да уздырабыз. Для проведения организации таких соревнований, как Кубок России, Чемпионат России. Ярышларда катнашучыларның барысында гыйнварда Таиландта узачак дөнья кубогына чакырдылар. Пермский край, Миром Андреевич. Бүгінгі шығарылышта шулар еді. Мен Алсынуриева һәм монтаж операторы Динара Ғайнетдинова. Сезнең белән саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз.